Мин кыска гына ни газет турында бер сүз әйтәсем килә. Значит, газетка акча җибәрдем мин. 17 мең, 16 мең без җыйдык. 32 кеше подписаться итте. Ул как бы рекорд безнең өчен. Менә инде монда кешеләр Бер бар бездә тенденция киләчәктә кешеләрне күбәйтү. Менә туган тумача аркылы, менә мин, конечно, эшли бу яклап, ә калганнары эшләми практически. Эшлик инде, әзрәк ныграк эшлик, и кешеләр күбрәк килсен. И ул вакытны газетны без 100 әгәр дә экземпляр эшләсәк, ул безгә яңадан шул 300 гә төшәчәк, Алла бирса. Менә әле 6000 генә җитмәде. Безгә тагын 22 мең кирәк, минимум. Шул вакытны без матур итеп яшәп китәчәкбез бу газет буенча. И шуның белән эш бетте була инде газетта. Ну, калганнары, әйтәм бит инде, менә без җәлеп итик, менә әзрәк сөйләп.